Исәннәрмесез, майданлылар, эфирда ашыктан ашык тапшыруы. Һәм бүген бездә шушындый ап-ашык әңгәмәдә яшь, талантлы, үзенә күрә аерым бер шәхес Лилия Гаврила. Исәннәрме? Сез, Лилия. Исәнме, Илфак? Сен ничек дип эндәшим? Исәнме, сез дип эндәшикме? Син дип эндәшим. Ой, рәхмәт. Булай булгачтан уртага салып сөйләшәбез икән. Лилия, әйт әле, син безнең Лениногорск ягыннан. Әйе. Ни хәлләрдән дә безнең Лениногорский халкы һәм нинди яңалыклар, нинди иҗади идеялар белән янып яшисең бүгенге көндә? Аллага шөкер, әйбәт кенә яшәп ятабыз. Төрле бәйрәмнәр үткәрәбез, эшләп йөрибез, балалар үстерәбез. Бу әле башы гына. Бу әле башы гына. Хәзер санап, сүтеп салабыз барысында. Лилия, әйт әле, син Лениногорскның үзеннән түгел, авылдан. Шүгердән мин әйе. Шүгердән авылыннан. Шүгер авылыннан. Каян барлыкка килде башта менә шушы иҗатка, җырга тартылу? Мин 9нчы класстан, ул тартылу дип аны әйтеп булмый инде. 9нчы классны бетергәндә мин музыка училищесына безнең Лениногорск шәһәрендә укырга кергән идем. Ул теге тартылу дип булмады, ул минем принятие вызова дигән кебегрәк булды. Миңа син анда укырга керә алмыйсың дип әйттеләр. Һәм мин моның киресен тәсвирлар өчен шунда укырга керергә булдым. Димәк, син көрәшче. Син киресен дәлил итәргә. Киртәләрне җимерә дигәннән, бу сезнең теге җырларда да ул шагыла, монысын әле яңадан әйләнеп кайтырбыз. Нинди кем куйды бу киртәне? Нишләп сиңа керә алмыйсың дип әйттеләр? Кем җөрәт итте? Минем өчен бик мин хөрмәт иткән укытучы иде ул. Менә мин шул укытучы белән 9нчы классны бетергәндә барып сөйләшеп, үземнең хыялларымны әйткәнмендер инде. Безнең педучилищедан башка анда 2 генә уку йорты бар 9нчы класстан соң. Анысы берсе пешекчегә, кулинар-кондитер, һәм берсе нефтяной техникум. И 9нчы класстан соң бит инде әти-әниләр җибәрмәделәр еракка, шул бер генә уку йорты калды, ул да булса менә музыка училищесы. Минем бер таныш апам бар. Ул үз кызын пешекчегә укырга кертте. Ул әйтә иде. Кызым, нәрсә генә булса да, иң кирәк профессия тегүче һәм пешекче. Сугыш башланса да синең кирәгең чыгачак дип торган иде. Нишләп пешекче түгел? Гомумән, пешерергә яратмыйсың әллә? Юк, яратамнан да, яратмыймнан да түгел. Менә минем әниемнең сеңлесе, апам инде мине нишләптер артист иттереп күрәсе килгән булгандыр инде. Ул миңа шундыйрак идея бирде 9-ны бетергәндә. Мин инде хыялланып, матур иттереп, шул укытучыбыз янына барып, үземнең хыялларымны сөйләп карадым да, ул миңа син анда керә алмыйсың диде. Анда бер урынга 4-5 кеше сине теге авылдан бит инде, авыл баласы, музыка белеме юк дигәндәй, шуңа күрә яфаланып та йөрмә дигән кебегрәк булды. Менә бу миңа бик тә задело дип әйтик инде, без моны русча әйттербәйме, менә шуның киресен. Ой, инде ул безнең авыл кызлары алай чык калганнардан. Менә шуңа киресен күрә дәлилләрегез. Ул апа белән бүген дә аралашасызмы? Очрашканда исәнләшеп йөрибез инде. Мин анарга әйтмәдем, теге үпкәләгәнемне дә әйтмәдем, бер әйберемне дә әйтмәдем. Бәлки белмидер дә буланы. Бәлкем. Ничек булды менә бу? Кирдегез, укыдыгыз. Тәмамлагачтан сез бит шундук җырлый башламадыгыз, сез бит соңрак җырлый башладыгыз. Әйе, укып бетергәч теге опять-таки принятие вызовы гына булды бит инде. Ул педучилищеда безнең җырчы ясамыйлар, анда музыка укытучысы, укытучыга укыталар. Музыка укытучысы булып эшләдем 1 ел. Нарысын 1 елдан соң инде күйеүгә чыгып бәбәй алып кайттык, бәбәй алып кайттык һәм бәбәй үстердек. Кем ирегез? Кем булып эшли? Минем ирем нефтяник булып эшли, Лениногорскида. Руслан исеме. Менә шулай. Ярый, мәсәлән, сез укып бетердегез, аның белән таныштыгыз, мәхәббәт курдыгыз, гаилә курдыгыз, беренче бала, кыз. Әйе. Илвина. Аннан соң ничегрәк булды вакыйгалар? Сез әле бераздан соң тагын укырга керәсез, ялгышмасам, или ялгышамы? Әйе, укырга керәм. Укырга керәсез, ләкин укырга кереп беренче курсны тәмамлаганда бугай сез инде икенче тапкыр бәбигә узасыз һәм инде улыгыз туа. Туа. Икенче баланы алып кайтканда укымыйм, ансында мин укырга кердем.
шул ук елны бәбәй алып кайтырга да булдык инде, шул ук елны укырга да кирдем. Ул теге аңлап эш ителгән әйбер. Чынлапмы? Менә шуны сорыйсың. Әйе, чынлап аңлап, чөнки укырга да кирәк иде. Анда безнең мин бит инде мәктәптә эшлим, югары белем кирәк иде ул вакытта. Укытучыларны укыта башлаганнар иде инде. Шуңа күрә укырга да кирәк иде. Бәбәйдән дә соңга калырга ярамый, чөнки уже зурсына 5 яшь тула иде. Араларын инде андай зур килмәде. Әйе. Кайда укыдыгыз? Ничек укыдыгыз? Һәм баланы, менә нәрсәдән чыгып әйтәм, яңа туган баланы калдырып укуга чыгып китү, ул зур стресс балага гына түгел, шул ук әнигә дә. Ничек кичердегез бу мизгелләрне? Алабуга шәһәренә укырга кергән мин. Баланы калдырмадык, рәхмәт менә әниләргә. Әниләр карады инде. Зур кызым минем әнидә, үземнең әнием белән калайы. Минем әле миннән тыш ике иркәм бар. Сеңгелем һәм энем. Менә алар бәләкәйрәк, школда укыйлар, шуңа күрә ул вакытта минем белән әни йөри алмады. Минем зур кызымны әни алып калайы. Икенче балабыз белән, Эмиль белән, минем белән Елабугага менә 1 ел буена кайыннам йөрде. Без өчәү укып йөрдек бергәләшеп. Кайынна белән бергәләшеп тордык менә шулай. Менә ичмасам кайнана. Әйе. Безнең әниләр, Аллага шөкер, әйбәтләр, ярдәм иттеләр. Бу бит аңлаучы читтән тор бу. Әйе, Елабугага заочно укыдым мин. Менә шулай 4 тапкыр барып кайттык инде. Әйе. Яхшы. Уку тамамлана, балалар инде кирләп үсәләр. Ничек килеп кирдең син җыр дөньясына? Без Лениногорск шәһәренә күчтек Шыгырдан. Аны шулай ук без инде уйлап күчтек, чөнки балаларга төрле яклап үсәргә кирәк дип уйладык инде. Үзе теге авылда үскәчтән андый әйберләр бик тимәде, шуңа күрә балаларны әзрәк бүтәнчәрәк үстерәсебез килгән иде. Балалар дигәннән сезнең кызыгыз рәсемнәр ясый, ялгышмасам? Бәхетләрең өчен көрәшсәң, бәхет килә көтсәң,
Siz үйде кім хужа? Шуны әйтик. Безнең алай теге син мин хуҗа түгел, ничектер Йөрәйтә мин бурам. Әй, может шулайдыр да инде. Ярый, аңлашылачак. Улыгыз нәрсә белән шөгыльләнә? Ул җырлый бугай яшымсы. Ул музыка мәктәбенә йөрде, 4 ел укыды, фортепиано классы буенча. Укып бетердек инде, но аның ул үзе теге музыкальный, но инструментларда уйнарга теләге булмады. Укып бетергәчтен һәр фортепиано эшләй иде тора, уйнамый. Идеале безнең баян да бар, мин музыкальныйда укыганда баян классында укыган идем. Хәзер менә бу елдан укып бетердек бит инде, былтыр бу елдан бокска йөри башладык. Ансы тоже кирәк, чөнки ул аларны теге дисциплинирует дип әйтик инде. Сез үзегез бер интервьюда күргән идем мин, җырга, мәсәлән, яңа аранжировка ясарга, яңа клиплар яздырганда гаилә бюджетыннан алмаска тырышабыз акчаны. Гаилә акчасы ир эшләгән, анда мәсәлән үзегез эшләгән акча гаиләдә калырга тиеш, иҗатка ул башка яктан. Каян ничек эшлисез? Менә бәйрәмнәр үткәреп инде, теге хәзер бит ул мәҗлесләр үткәрү популярлашып китте менә. Бездә шулай ук. Ягъни мәҗлесләрнең акчасын сез тотмыйсыз, өйгә сарыф итмисез, җыеп барасыз да җырга. Руслан Суңгатов белән ничек таныштыгыз һәм ничек сез аның белән бергә эшләп киттегез? Руслан Суңгатовның тормыш иптәше белән без балалар бәләкәй чакта больниста бергә яткан идек. Минем кызыма 4 ай иде, аның малаена 6 ай иде. Менә шулай озак кына вакыт без бергә телефоннардан сөйләшеп тордык инде. Аннары соң күчеп йөрү сәбәпле номерлар югалып, ничектер озак кына вакыт аралашмадык. Шәһәргә күчкәчтен без очраштык та ул Гүзәл белән тагын. Аннары менә син бит музыкальныйда укыган идең, Руслан белән бәлки менә шулай икәү эшләп карарсыз дип, шундыйрак тәкъдим ясады да инде без эшләп алдык хәзер. 100 тапкыр сөйләгәнче бер тапкыр күрүең яхшырак. Әйдә сезнең клипка да тукталып алыйк әле. Бергә булса җиңәр без кыен булган чакларны. Сүндермәбез, сутмабыз, якын хису чакларны. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. Күңелеңдәге булганны тик яшермә әйт кенә. Һәр нәрсәнең үз вакыты, көтә белеп көт көнне. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. Син әйткәнне мин аңлармын, ышан гына син ышан. Үзең белән йөртмә аны, миңа сөйләп син бушан. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да.
Матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгыда. Siz sotsial жилтәрегездә шундай bir пост язып куйгансыз һәм анда бар 15 кагыйдә психология буенча. Мөмкин булса минем шуларны сезнең тормышыгызда кулланасыз микән дип тикшереп карыйсым килә. Ярыйдыр бит? Тапкачтан ярый инде. Үзегезнеке, мин уйлап чыгарганнан түгел. Сезнең анда 15 кагыйдә. Беренчесе телевизор карамагыз бер кайчанда. Мин бит хәр теге җырлар тыңлагачтан инде Мәйдан каналы кебек төрле татар передачаларын карагачтан, артистлар тормышы белән дә бит инде кызыксанырга кирәк. Аларның ничек башкарылган җырларын да карарга кирәк. Шуңа күрә мин аны һәр чакта да фон иттереп булса да кабызып куям. Үземнең эшләремне эшләгәндә ул минем кабынган көенә тора, ә менә булай утырып сериаллар карап утырам дип әйтә алмыйм. Авыр чакта ташлаган, хыянәт иткән кешеләргә кире әйләнеп кайтмагыз. Алар үзгәрмәячәк дигән. Авыр чакта ташлап китүче кеше булдымы әллә? Булды, берничә тапкыр булды. Минем ул якын итеп йөргән дус, иптәш кызларым булды. Шулай да без алар белән кире теге дуслашып, тагын тату гына яши башлыйбыз да, но кирәк вакытта алар калдырып китәләр. Мин шуңа күрә шундый кагыйдәне үтәргә тырышам. Шулай да инде гел килеп чыкмый, чөнки кеше булып кала белергә дә кирәк бит инде. Минем һаман да теге ышанычым бар, кеше үзгәрергә тиеш дигән. Но ул барыбер үзгәрми дип уйлыйм мин хәзер. Чөнки менә берничә тапкыр үзем аша шундый әйбер кичердем мин. Өченчесе, кызыклы уй барлыкка килсә, язып куйгыз. Кайчан да булса кирәге чыгачак. Язып куймаган уйлар кирәге чыгып, шулай ук үзем аша үткән әйбер, шуңа күрә хәзер язырга тырышам. Нәрсә язып куйсыз? Нәрсә, нинди уйлар килә башыгызга? Төрле уйлар килеп китә инде теге нәрсәкәй. Ул бит теге творчествога гына да түгел, ул бит гомумән балалар белән дә нәрсә дә булса берәр нинди кызык, берәр нәрсә эшләргә, өйдә анда, может быть, ниндидер обстановка үзгәртеп куярга, кием, ну, бу үзегезгә инде, үзем өчен, үзем өчен нәрсәкәй кирәк, нинди кызыклы уй килү белән. Ул уйларны язып куеп психологик китап чыгарасыз киләме татарча? Юк, уйлаганым юк. Ярар. Соңга калсагыз алдан хәбәр итегез. Бу инде тырышам, үтәргә тырышам. Бүтүнебез дә үтәргә тиешбездер инде аны. Соңга калган бармы? Соңга каласызмы гомумән? Булай теге критически соңга калганым юк. Яхшы. Дөресен генә сөйләгез, шул чакта ничек алдаганыгызны искә төшереп интекмәссез дигән. Алдашканыгыз бармы? Ул бит алдашуның да теге ике ягы бар. Кайчакта кешегә яхшы булсын өчен дә алдарга туры киләдер инде ул. Уйлап теге осознанно менә бу начар уйлар белән түгел инде ул. Кемнеңдер белмичә калса менә кайгырмый бит инде ул. Шул ягы да бар бит әле аның. Бу бар тик яхшы. Яхшы як белән генә әйт, ул аны алдау түгел инде ул. Әйтмичә калу дип әйтик, наверное. Шит кешеләр хыялыннан көлмәгез. Үзегезнекен кайгырдыгыз дигән. Хыялыгыз бармы? Бар инде ул хыял, бөтенсендә дә булырга тиештер. Нинди хыял? Әллә инде әйтергә ярамыймы? Ну, хыял, мин шундыйрак кеше, теге алдан кычкырып йөрергә яратмыйм. Алдан кычкырган күкенең башы авырта дип әйтәләр яре бездә тагын. Ну, укытучының укытучы инде, һәрбер вакыйгага мәкаль бар. Яхшы. Гайбәт сатмагыз. Андый җирдә булырга да тырышмыйм, дөресрәген әйткәндә инде. Кеше сөйләп йөреп кенә бит инде аның. Без барыбыз да идеальный түгел, шуңа күрә мине дә сөйләргә теләгән кешегә гаеп табырга була, шуңа күрә андый җирләрдә катнашмаска тырышам.
Осаллык белән түгел, яхшылык белән җиңәгез. Мине әбиләр үстергән ие, ике әбием. Ул элеккеге әбиләр бит инде алар бик төпле безне өйрәттеләр, матур иттереп теге ак әбиләр әйме менә. Минем прабабушкам гел шундый акыллы әйберләр әйтә, кешеләргә яхшы булырга дип өйрәтә. Шуңа күрә җиңеп булган чакта инде яхшылык белән җиңәргә тырышам. Үз хаталарыгызны танырга тырышыгыз. Үзегезнең иң авыр хатагыз. Үземнең иң авыр хатам бар дип әйтә алмыйм. Но үземнең хаталарымны таныймын мин әйе. Монда дөрес булмаган икән дип таный беләм хаталарымны. Бер кайчанда дөрес булмаса да, үзегезнекен тукыган, үзегезнекен дөрес чыгарган юк. Юк, Баш бирәсез. әгәр дә мин күрәм икән үземнең хатамны, мин аны таныйм әйе. Теге приятный булмаса да таныйм. Зарланудан туктагыз, кеше эшенә бурныгызны тыкмагыз. Әйе, ансы да дөрес. Ансы дөрес. Әгәр дә башкалар үзләре килеп зарлансалар, сезгә зарланышлар бармы? Ул вакытта нишләргә? Ул вакытта мин сорыймын, менә бу теге була бит ул чыннан да кеше килеп үзенең авыр хәлен сөйли, ул бит инде зарлануга керми, инде дә булса киңәш көтәдер бәлки. Шундый чакта ярдәм итәргә тырышамын. Ә кайчагында була шундый кешеләр, көн сайын сиңа килеп шул ук бер проблемасын сөйли, ә үзе ул аны хәл итәргә дә җыенмый. Теге энерго вампир дип әйтсәң инде без аны. Андыйлар бармы? Андыйлар да очрый. Андыйлар белән инде кайчагында әйтеп тә куям. Менә ничәнче тапкыр шушы әйберне сөйлисең, үзгәрешен күрмәймен, бүтән миңа моны сөйләмә дип. Әйткәнем бар, туганнарыма да әйткәнем бар. Бернигә карамыйча, гел алга гына барыгыз дигән гыйбарә бар. Тормышта кулланасызмы? Тырышам. Бер нәрсәгә карамый. Ну, бер нәрсәгә дә карамый дип инде карыйм. Гаилә минем һәр хәлдә беренче урында торачак. Әгәр дә ул минем гаиләмә теге комачауламый икән, алга барырга тырышам. Авыр, яратмаган эшләрне баштан эшләп куйгыз. Аннан соң көннең икенче вакыты дип әйтик инде, рәхәт эшләр белән яхшы кәеф белән үтәчәк дилгән. Авыр эшләрне алдан эшләп куясызмы? Тырышам да бик килеп чыкмый шул, но шулай эшләсәң җиңелрәк икәнен беләм. Аны бөтенесе дә белә. Эшләүдә бит хикмәт. Тырышам. Кайчан килә илһам? Ул төрле чакта килергә мөмкин. Алайса икенчесе, сез тургаймы яисә ябалакмы? Бусына да туры гына теге төгәл генә җавап юк. Чөнки укытучы булгачтан Иртә торырга туры килә. Иртә торырга да, соң ятырга да туры килә. Мин теге кыягазлар күп чагында вообще йокламаска да туры килә. Әлбәттә, тикшерүләр булса да. Шуңа күрә моны теге мин икесенә дә кагылам. Һәм 15-нчесе беркемгә дә бер нәрсә дә тиеш түгел. Шулай ие. Балалар. Балалар бурычы үтәлергә тиеш дип әйтеп үстергәннәр әбиләр. Хәзер чор үзгәрә. Балалар бүтән. Мин нишләптер теге алар миңа должны дигән әйберне Юк, ошонда түгел. Балалар сезгә түгел, сез балалар алдында. Без балалар алдында. Әйе, кагыйдә буенча беркемгә бер нәрсә дә тиеш түгел. Ләкин без ул баланы алып кайтканбыз икән, без аның өчен җаваплы бит. Ул бит инде тиеш түгел, ул бит теләгең синең. Ул бит тиештән түгел, менә үзеңнең балаң булгач син бит инде аны тиеш өчен генә үстермисең син. Юк, әлбәттә, син аны яраткан өчен эшлисең, барысы өчен. Ләкин аның өчен бит җавап бирергә тиеш. Яисә әтияни балалар өчен җавап бирергә тиеш түгелме? Балалар өчен гамәлне. Бу бит әзрәк, бу пункт бүтәнчәрәк бит алынган бу пунктның сорауы җавабы. Әлбәттә, нәрсә генә дисәк тә, без чит ят кешеләргә беребез дә берәйбер дә тиеш түгел. Сүздә юк. Ә менә виждан дигән әйбер бар. Күңел дигән әйбер. Мәсәлән, сез бит әйттегез, әгәр дә берәрсе ярдәм сораса, мин аны ярдәм итәм, тыңлыйм. Сез бит инде аңа тиеш түгел. Сезнең үз вакытыгыз үзегезгә сарыф итәргә, гаиләгә сарыф ителәсе вакытны аңа сарыф итәсез. Мондый очракта ничек кабул итәргә соң бу кагыйдәне? Бу бит уже тиеш булмый, син әгәр дә үз теләгең белән ярдәм итәсең икән, ул бит синең теләк була уже. Тиеш булмый. Тиеш ул
менә киләләр дә син миңа шушыны эшләргә тиеш дип әйтсәләр, билгеле мин ул кешегә бернинди дә ярдәм итмәячәкмен. Син миңа тиеш дигән мин, потому что аңа бер нәрсә дә тиеш түгел. Шулай миңа да беркемдә бер нәрсә дә тиеш түгел. Әгәр дә инде теге ярдәм итмәсең микән, менә мотор иттереп сорасалар, анда уже теләк барлыкка килә. Серле бер сүз. Мөмкин микән, пожалуйста динде. Әгәр дә шулар булса, киреп китә. Яхшы, чынлап та бу күп сорауларга җавап бирдегез. Бу психология яктан дип әйтик. Җырга әйләнеп кайтабыз. Җырда кулланасызмы, мәсәлән, шул ук психологияны? Әйтик, барыбер аны ничектер тоярга кирәк. Халыкка җиткергә кирәк ул җырны. Шулай бит? Кешене тоя белү ул үзе бер аерым бер сәләт. Бу психология ярдәм итәме шуны тоярга? Менә соңгы вакытта ярдәм итә башлады. Теге озаграк ул психология гына түгелдер инде, ул опыт, наверное, дөресрәге. Озаграк кеше белән эшләсәң, аны тоярга өйрәнәсең. Terek zengin kılsa demek min karşı alam. Terezene yağmur şitse seni sağınıp kalam. Günün işin başlansa da bulsan da sin koyda da yağmur koyaş şiller bulup min bitinin yanında. Günün işin başlansa da bulsan da sin koyda da yağmur koyaş şiller bulup min bitinin yanında. Әйе, ярар, килештек. Сәгать 2-дә кафеда. Bitene jiller kogılsan min seni nazlap ubem. Yaşın yaşnägәнне күрсәң, көнләшүемнән үләм. Günün işin başlansa da bulsan da sin koyda da yağmur koyaş şiller bulup min bitinin yanında. Günün işin başlansa da bulsan da sin koyda da yağmur koyaş şiller bulup min bitinin yanında. Күрсәң, димәк сиңа сокланам. Сиңа гашыйк булуымнан, мәхәббәтемнән янам. Günün işin başlansa da bulsan da sin koyda da yağmur koyaş şiller bulup min bitinin yanında. Günün işin başlansa da bulsan da sin koyda da yağmur koyaş şiller bulup min bitinin yanında. Günün işin başlansa da bulsan da sin koyda da yağmur koyaş şiller bulup min bitinin yanında. Min bitinin yanında. Җыр кешеләргә йогынты ясый. Шуңа күрә иҗат халыкны үзгәртә ала дип язган Боно. Һәм сез аны үзегезнең социаль челтәрләргә куйгансыз. Сез үзегезнең җырларыгыз белән халыкка тәэсир итәсез киләме? Һәм ничек? Килә инде менә аларның теге эчке дөньяларына керә алырлык
җырларны башкарып булса, ул җырчы өчен иң зур бәхеттер. Чөнки кешенең бит ичке дөньясына керерлек булырга тиеш җыр. Әгәр дә шуны булдыра алсаң, ул значит цель достигнута дип әйтсәк тә була. Ә сезнең тормышка йогынты ясаган җыр бармы? Күңел халәтенә дип әйтегез. Ну, гомумән миңа бөтен җырларның да мин теге эчтәлекләрен тыңлыйм. Көе түгел, хәзер бит теге яшьләр Гади дисең. гади генә бию теге шундыйрак җырлар тыңлыйлар. Ә миңа аның эчтәлеге чиктер мөһим. Безгә Лениногорскидан килеп, шулай кунак булганыгыз өчен чиксез рәхмәтемне җиткерәм. Сез инде ул аерым бер дөнья, сез безгә аны булдырылган кадәр ачтык дип сөйләшсәк тә була, чөнки әйтелмәгән сүзләр калды әле. Шуңа күрә киләсе очрашуларга кадәр дип, мин сезнең белән саубуллашам. Бик зур рәхмәт, Илфак, чакырганыгыз өчен. Сау булыгыз, рәхмәт ялсын. Килербез алдагы очрашуларга кадәр. Әлбәттә. Рәхмәт дуслар. Шулай итеп, бүген бездә кунакта Лилия Гаврилова иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.